Сәлеметсіз, эфирда оңалықлар вақты студияда Алина Хасеншина. Автоледи бәйгісінің зона этабы узды. Қозанға кім барашақ? Юхиди инспекторлары профилактик шараларын уздырып қына тұра. Ознақайда ғадеттегі десантшылар үшін митинг узды. Кеше қолабызда автоледи конкурсының зона этабы да узды. Онда яқын тирә шәһәрләрдән 10 мөләйем зат катнашты. Иң оста машина йөртүче белән безнең төшерү төркемдә аралашып кайтты. Основным соревновательным фактором данного конкурса у нас является безошибочное преодоление всех поставленных задач за минимальное время. Конкурс объявляем открытым. Всем участницам желаю удачи. Бәйгедә Әлмәт, Ознакай, Боулы, Бүгелмә, Лениногорск, Ютазы, Зәй шәһәрләре, Сарма һәм Мөслим районнарының донын яклаучы хатын-кызлар көч сынаша. Мондый чараларның максаты юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү һәм юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау. Катнашучылар иң кыска вакыт эчендә үз нәтиҗәләрен күрсәтергә һәм кагыйдәләрне бозмаска тиеш. Һәр хата өчен гомуми вакытка 10 секунд өстәлә. Соңгы елларда руль артында йөрүче хатын-кызлар саны арта гына. Статистика буенча алар катнашында юл транспорт хәрәкәтләре сирәгрәк була. Автоледи бәйгесенең зона этабында катнашучылар шәһәр һәм район этапларының җиңүчеләре. Баулының иң оста автойөртүчесе Наталья Пономарева. Ул конкурста беренче тапкыр катнаша. Машина йөртә башлаганына нибары ярты елдан гына артып киткән. Вот адреналин мне поэтому там немножечко помешал, что я на скорости. Адреналин миңа бераз комачаулады. Мондый конкурслар булуына катнашып, үзеңне күрсәтеп булуга шатмын. Мин руль артында йөрергә яратам, таксида эшлим, машиналарны яратам. Шуңа күрә мондый бәйгеләр өчен рәхмәт әйтәсем килә. Вот и себя там. Я вот, обожаю машину, всю эту езду. Вот, поэтому спасибо за такие конкурсы. Руль артында 7 генә ай булса да, Наталья автоледи конкурсының зона этабында мактаулы 3нче урын алды. Ә конкурсның җиңүчесе Әлмәтле Людмила Кулагина булды. Надо все-таки перебороть все страхи, все свои сомнения. Барлык куркуларны, шик-шөбһәләрне җиңәргә һәм эшләп карарга кирәк. Беренче тапкырдан барып чыкмаса да, тагын тырышып карарга кирәк. Казанда беренче урын аласым килә. Узган елда мин икенче идем. В году я второе заняла. В этом я все-таки буду бороться за первое. Юл куркынычсызлыгы статистика күрсәткәнчә хәзерге вакытта иң проблемалы өлкә булып тора. Бу елның 6 аенда гына республикада 32 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Анда 14 кеше һәлак булган һәм 25 кеше җәрәхәтләнгән. Юл транспорт һәлакәтләрен кисәтү һәм булдырмас өчен ЮХИДИ инспекторлары даими рәвештә балалар белән дә, өлкәннәр белән дә профилактик чаралар үткәрә. Алар турында тулырак сюжетта. Бәләкәч балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр юл йөрү кагыйдәләре буйлап экскурсия уенында катнаштылар. Стартта балалар үзләренең самокатларда имин йөрү кагыйдәләре турында сөйләделәр. Уен берничә участокка бүленгән биремнәрдән торды. Кызыклы биремнәр юл йөрү кагыйдәләрен уен рәвешендә белергә ярдәм итте. Соңыннан барысы бергә үз фикерләре белән уртаклаштылар. Инспекторлар балаларга урамнарда һәм юлларда, бигрәк тә самокатларда йөргәндә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеге турында искә төшерде. Алар шулай ук юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен кечкенәдән үк өйрәтү мөһим дип саный. Әлмәт районында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 12 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Шуларның берсе һәлак булган. Отдел ГИБДД, отдел МВД России по Альметьевскому району напоминает, что в соответствии с пунктом 22.9 правил дорожного движения Российской Федерации перевозка детей в легковом автомобиле на переднем сиденье в возрасте до 12 лет, на заднем сиденье в возрасте до 7 лет должна осуществляться с использованием детских удерживающих устройств, соответствующих его росту и весу. Әлмәттә машина йөртүчеләр белән әңгәмәләр үткәрелде. Акциянең һәр катнашучысына юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә һәм транспорт чараларында үз куркынычсызлыгы турында уйланырга өндәүче тематик белешмәлекләр тапшырылды. Престигдис профилактик акциясы юлларда авария санын киметүгә, транспорт йөртүчеләрнең һәм пассажирларның иминлеген арттыруга юнәлдерелгән. Акцияны оештыручылар куркынычсызлык каешын куллануның мөһимлеген искә төшерделәр. Чара барышында 16 хокук бузу очрагы ачыкланды. Аларда куркынычсызлык каешларын куллану кагыйдәләрен бузу очраклары да бар. Юл хәрәкәтендә катнашучылар тарафыннан куркынычсызлык каешларын кулланмау өчен административ хокук бузуларны кисәтү һәм булдырмау максатыннан 11 июльдән 10 августка кадәр республикада шул исәптән район территориясендә иминлек каеш акциясы үткәрелә. Госавтоинспекция по Альметьевскому району напоминает, что использование ремней безопасности снижает вероятности гибели или получения травм при дорожно-транспортных происшествиях для водителя и пассажира переднего сиденья на 50%, а пассажиру заднего сиденья на 25%. При опрокидывании пристегнутый ремень безопасности повышает шансы на выживание в 5 раз. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, Яңгылыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Тылсымлы сарай балалар бакчасында югалган юл билгеләрен эзләп дигән квест уен узды. Уенның максаты балаларның юл йөрү кагыйдәләре турында белемнәрен ныгыту. Өлкән төркем балалары командаларга бүленеп юл хәрәкәте билгеләрен эзләделәр. Командалар капитаннары, ата-аналар, тәрбиячеләр балаларны кызыклы биремнәр белән каршы алдылар. Барлык биремнәрне үтәп балалар билгеләрнең барысы да кирәк һәм мөһим булуын ачыкладылар. Азнакайда десантчылар көнен ел сайын зурлап бәйрәм итәләр. Быел да ир-егетләр район җитәкчеләре азнакайлылар элиталы гаскәрләрдә хезмәт иткән райондашлар хөрмәтенә куелган стелла янына җыелды. Тантаналы митинг хакында тулырак алдагы материалда. Без булмасак кем? Стеллага уелган бу сүзләр десантчыларның Бөек Ватан сугышында, аннан соң да җир шарының әле бер, әле икенче почмагында туып алган хәрби конфликтларны хәл итүдә беренче сафта булуы хакында. Чарада катнашучылар десантчыларның гомерлек дуслыгын, бердәмлеген ассызыклап, киләчәктә дә шулай аралашып, исәнлек, саулыкта яшәүләрен теләде. Десантники, это есть десантники, да? Всегда это авангард войск, это элита. Тантананы ачып район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов зәңгәр биретлы егетләргә хәрби хезмәттә зур батырлыклар, чыдамлык үрнәге күрсәтүләренә, шулай ук район үсешенә зур өлеш кертүләренә рәхмәтен җиткерде. Один протяжный. Ура! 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 Десантчылар Әфган сугышы батыры Николай Кандауров һәм Әфган-Чечен сугышларында хәрби бурычларын үтәп һәлак булган райондашлар һәйкәлләре янында да булып, сугышчан дусларын искә алдылар, чәчәкләр салдылар. Бәйрәм кичке 18 сәгатьтә Ишкаев исемендәге ял паркында бию җырлар белән дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 27 июльдә калабызның Спутник командасы 2022 елда 2 сезон арасындагы беренче иптәшләрчә матчын уздырган иде. Нефтяник хоккейга әзерләү үзәгенең бузында Әлмәт хоккейчылары Түбән Камадан килгән реактор белән уйнаган иде. 29-да алар реакторның бузында очрашты. 2 һәм 3 августта безнең Спутник командасы үз бузында Казанның Ирбис хоккей командасы белән очрашты. 2 августта Ирбис белән очрашу калабызның Спутник командасы өчен 3-1 исәбе җиңү белән тәмамланган иде. Кичә Ирбис реванш алды. Спутник белән Ирбисның икенче очрашуы актив башлана. Дисциплина әлмәтләргә уен башында ук җитми. Һәм 5-3 уены вакытында казанлылар исәпне ача. Тәнәфестән соң командалар шулай ук уйный, капкачылар ышанычлы була, ләкин икенче периодта беркем дә алка кертә алмый. Уенның икенче алкасын тамашачылар 49-нчы минутта гына күрә. Дүртәүләп уйнап, шул ук вакытта диярлек Спутникта калышуларын киметә. Барысы да соңгы минутта хәл ителә. Мурат Галиевның голы уенга нокта куя. 2-3 исәбе белән Казанлы Ирбис хоккей командасы реванш ала. Әлмәтнең Нефтяник хоккей командасының беренче иптәшләрчә матчы Лада командасын үз бузында кабул итүдән башланды. Уенның 41 секундында Тольяттилы Степан Стешенко исәпне ача. Алга таба очрашу тигез үтә. Дүртәүләп уйнап Тольяттилылар исәптәге өстенлекләрен арттыра. Тәнәфестән соң да бәхет кунакларга елмая һәм 0-4 исәбе белән уен икенче тәнәфескә җитә. 43-нче минутта Евгений Грошев исәпне 0-5 итә. Уен 0-6 исәбе белән Әлмәтләр җиңелүе белән тәмамлана. 6 августта калабызның Нефтяник командасы Казанның Акбарс командасы белән очрашачак. Экологиябезне саклауда иң лаеклы өлешен Татнефть компаниясе кертә. Менә инде 28-нче тапкыр алар иң яхшы чишмәләрне сайлаячак. Үсеш фәлсәфәсе һәм кыйммәтләрендә Татнефть тотрыклы киләчәк булдыруга таяна. Чишмәләр нефтчеләр эшчәнлегенең үзенә күрә бер индикаторлары булып тора. Татнефть предприятиеләре эшчәнлеге зоналарында үткәрелә торган максатчан геологик техник чаралар су чыганакларының пычрануын булдырмый калуга ярдәм итә. Татнефть төркеме предприятиеләре тарафыннан төзекләндерелгән чишмәләрне конкурс нигезендә бәяләү территорияләрнең төзеклеге, керү юллары һәм җәяүләр юллары, чүп-чарышы контейнерлар булу, су алу, хлоридлар концентрациясе кебек төрле критерийларны үз эченә ала. Су сыйфаты химик-аналитик лабораториядә тикшереләчәк. Конкурсантлар 3 төркемгә бүленгән. Беренчесендә Татнефть чыгару, нефтегаз чыгару бүлекчәләре, икенчесендә башка структур бүлекчәләр һәм сервис предприятиеләре, өченчедә Татнефть төркеменең контроль астындагы оешмалары. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олея Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.